Кабатланмас җырчы Исия Бадретдинова Татарстан Республикасының Лениногорский районының Иске Шыгыр авылыннан. Белеме, Казан дәүләт технология университетының җиңел сәнәгать факультетында киемнәр һәм аяк киемнәр модельләре бүлеген һәм Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетының Салават Фатхетдинов җитәкчелегендәге эстрада актеры бүлеген тәмамлый. Исия Бадретдинова үзенә киемнәрне үзе тегә һәм сайлый. Хәтта күп кенә җырчыларга да кием сайлау буенча дөрес киңәшләр бирә. Исия нәрсә турында уйлый, шуның турында җырларга ярата. Аның җырлары үзенчәлекле һәм тормышчан, гади халыкның яшәешен чагылдыра. Халкына килгәндә, Исия Бадретдинова гадел, ичкерсез, туры сүзле һәм тырыш кеше. Хәерле сәгатьтә, Исия, сине күрүебезгә без бик шатбыз. Ничек хәлләр, ничек килеп җиттегез? Иртән сәгать 4-тә юлга чыктык. Туктый, кафеларда чәй сөйләшә килеп җиттек. Ну, Уфа инде әз генә күңелдә бар, бик зур җаваплылык. Но минем гомер буена әйткән сүзем бар, сәхнәгә чыкканнан бирле. Уфа тамашачысы, гомумән Башкортстан тамашачысы. Бигрәк тә Уфа тамашачысы. Ул бөтенләй бүтән төрле тамашачы. Ул җылы, ул рәхәт, ул тәмле тамашачы. Менә бик каты теге канатың сынып киткән вакытларда минем шуның белән артист карьерасы беткәндер инде, мин беркемгә дә кирәкмимдер инде дип уйлаган вакытта, мин гел әйтәм, реабилитация өчен Уфага концерт ясарга кирәк. Менә монда концерттан соң мин бер ай буена эйфориядә йөрим. Шуны рәхәт ни ул күңелдә хис аңлатып бетергесез, бүтән төрле тамашачы. Мин монда теге авызымны ачып Уфада концерт эшлим дип әйтә алмыйм. Мин ял итәм алар белән. Рәхәт. Мин гомумән Уфага да уже килдем дип әйтмим, кайттым, Уфага кайтып киләм әле мин дип. Гел монда эш инде. Атна сайын диярлек монда. Исия, сиңа азакы 1-2 елда бик күп сынаулар үтәргә туры килде. Шушы сынаулардан баш имеше чыгып, яңадан иҗат итәргә сиңа нәрсә көч бирде? Минем балам бар кулымда. Әйтәләр бит, үләргә дә хакым юк, чөнки минем балам кемгә кирәк? Шундыйрак. Просто зарланасы килми, шанасыңмы? Битте, нормально. Безнең әбинең кызык кына бер гадәте бар, намаздайы, кеше турында гайбәт сөйләргә ярамады безнең иде. Кешегә начарлык теләргә ярамады бер вакытта да. Бик каты ачу килгәндә әби әйтә: "Ярар, давай, әйдә, бәхетле булсыннар." Но аның бәхетле булсыннары урысларның теге эш хәрфеннән бик күпкә яраграк яңгырый иде. Шундый зәһәр иттереп әйтә ул. Шуның өчен җаным бүтән теге сындырга теләгән кешеләр уптым җыелсыннар да бәхетле булсыннар. Мин исән, все нормально, тире, җырлыйм, шартлатмасалар, әле җырларга исәп. Все нормально, мин теге тәтрәтләнеп менә теге, ой, мин булай иттем дип юк, алай әйтәсе килми, мин гапкадый авыл кызы. Мин гапкадый хатын. Иртәнге 5-кә хәтлек калкырып, елап та чыгам. Но минем елаган кемгә хаҗәт, кемгә кызык. Һәркемнең эчендә нәрсәдер бар бит инде. Но яшәргә кирәк. Все нормально. Жалләтрәсе килми. Все нормально. Минем әйтәләр бит, ябрайларның бер кызык кына девизлары бар. Әгәр дә проблеманы акча рәвешендә чишеп була икән, димәк ул проблема түгел, ул бары тик бәләкәй генә акчага кагылган вакытлыча авырлыклар гына. Шулай дип әйтәләр. Все нормально. Минем мишәрчә девизым бар, әле пока беркем дә үлмәгән икән, димәк нормально все. Үлгәчтә генә булмый уже бер нәрсә эшләп. Булай без бөтенебез исән карасың монда чатнап торган хатын, нормально все. Түгәрәкләнеп киләм, мин 48 килограммга калган идем. Бүген 55 килограмм инде, ашыйм. Нормально все. Тәртип. Үзегез яңадан түгәрәкләнәсез. Әйе, әлбәттә. Мин 18 килограммга ябыктым 3 ай эчендә. Тулып бетмәгән 3 ай эчендә 18 килограммга. Шулайрак мин үстерәгем белән түгел. Миңа бик ябык булып килешми дә, кирәкми дә. Потому что булган булсын инде әз генә инде шунда. Түгәрәкләнәм нормально. Менә аерылышу темасына әйләнеп кайтканда, синең күңелеңдә шундый уйлар туганы булдымы? Эх, менә мин шундыйрак хатын булган булсам, бәлки без гаиләне саклап та калган булыр идек, дип. Юк, мин бу темага бик озак уйладым. Мин уйлыйм, Ходай Тәгаләдән узып бер эшләп булмый, димәк шулай булырга тиеш булган. Беләсеңме, бәлки мин хәзер ниндидер теге кемгәдер бик ошамаган фикер әйтәмдер. Ну, бу шәхсән минем фикерем ошамаса атсыннар.
Әгәр дә ир белән хатын арасында, гаилә эчендә көн саен ниндидер аңлашылмаучанлыклар килеп чыга башлый икән, алар тотыналар теге менә балалар өчен гаиләне сакларга кирәк. Ире бер якта йөри хатыннар белән. Хатыны йөриме юкмы анда, хатыны өйдә елап утыра. Һәр көнне талаш, һәр көнне скандал ниндидер. Ну шундый гаиләдә бала бәхетле буламы? Бәлки ул кем өчендер менә дигән ир була торган кешедер. Икенче бер хатын өчен. Ә бу хатын кемдер өчендер иң яраткан хатын булырга мөмкиндер бәлки. Гомумән ике менталитетта туып үскән ике гаиләдәге кеше бер-берсен яратып, гаилә корып яши башлыйлар икән, бу уже могҗиза табигать тарафыннан. Алар бит бүтән төрле кешеләр. Ну күпмедер яшәгәннәр, мәхәббәт беткән, белмим инде. Менә әйтергә дә куркам, мине теге азгын хатын диергә мөмкиндер. Юк. Минем бер ирем булды, Аллага шөкер, никахлашып тордык. Ул мине кияүгә алырга тәкъдим итмәде. Без ничек яшәдек никах белән, шулай яшәдек. Но мин аны ирем дип яшәдем. 13 ел буена. Мин баламның атасы һәм тагын өстәп әйтә алам. Безнең гаиләдәге әйбер, ул безнең гаиләдәге әйбер. Мин бер вакытта да ил фактурынан начар әйтмәячәкмен, әйтмәдем һәм беркемнән дә әйттермәячәкмен. Нинди генә булса да, нәрсә генә булып биткән булса да, ул минем баламның атасы. Ә менә әни буларак син үзеңә нинди бәя бирәсең? Син нинди әни булаңа? Яхшы бәя бирмәсем. Яхшы әни һәр көнне өйдә була, һәр көнне бутка пешерә, кыймак пешерә. Но бу теге стандарт яхшы әни дип әйтик. Ниндидер теге кысаларга кергәндә бәлки менә шулай дөрестер. Ә минем эшем андый түгел. Ләкин мен бүген әйтә алам. Минем балам гел бишлегә укый. Ул минем түгәрәк отличник малай. Ул миннән 2 яшькә узын. Ул спорт белән шөгыльләнә. Мин башымны кисергә бирәм. Ул тәртипле, акыллы, башлы малай. Мин аны түгел, ул мине тормыш итәргә өйрәтә. Ул мине тынычландыра, бәни туктале менә, әллә булаймысың. Анарга 14 яшь. Хәзер мин анарга бер вакытта да әни булып карамадым. Мин аның дусты. Кайта мин аның дуслары белән алар яшенә төшеп сөйләшергә тырышам. Аның миннән серләре юк. Хәзер уже борынна кызлар исе керә башлаган вакыт әкрен, ул аларын да сөйләшәбез матур гына. Киемнәр мәсьәләсендә, анда профессия мәсьәләсендә. И ул үзе дә әйтә, теге бер нәрсә кисәк кенә тыңламый да бер нәрсә. Ай, мин әйтәм хәзер теге дөрес әнине кабызам. Вот мин әйтәм, күрсәң әни, пожалуйста, алай итмәгәнме дип. Дөрес әни мин әйтәм, менә сиңа суткасына ярты сәгать интернет. Аннары тегендә барасың, монда барасың, китап укысың. Йо, всё, аңладым, булды. Әни, пожалуйста, үзең булып кына кал, яме дип. Нормально. Лисия, менә киләчәктә үз тиңеңне табып, гаилә корып, янәдән әни булырга теләгең бармы? Бу хыял, гомерлек. Кыз бала табырга просто вот башка сыймаслык зур хыял. Ул бергә яшәгәндә дә бар, ирем белән яшәгәндә, гомумән шундый булып калды инде. Матур гына бәрәкәй генә агач үй, матур гына бакча. Менә бу концертлардан туктап, наконец-то яраткан хатын булып, нормальный әни булып, ирең кайтканда кыймак пешереп, ашарга пешереп, просто хатын-кыз буласы килә. Көчле Элсия Бәдретдинова түгел, тормышны тартып бара тора. Просто бәрәкәй хатын-кыз буласы килә, авыл кызы. Арка астыннан гына карап ята торган иреңне. Мин кемнедер түгел, мине кемдер саклап йөртсен. Шу әйтәсе килә, сүздә юк. Ну, мин әйтә алмыйм, теге бүгенге көндә минем кешем юк, мәсәлән. Мин яшерен батырын түгел, ул җырчылар янында андыйлар миллионлаган булалар. Бик күп минем моннан да телефоннарга табып та шалтыраталар. Инстаграмнан да язалар, контакттан да язалар, концерттан соң киләләр. Менә Уфада монда гомумән башка сыймаслык бер хәл, мин бүгендә булмас микән дип кабатланам. 26 яшьлек бер җегет бар. Кияүгә чыкты бу концерт сайын килеп, сәхнәгә менеп тәкъдимнәр ясап. Ну, бусы була инде, теге сүз аралаш кына әйтәм. Мин хәзер теге әкияткә ышана торган яшьтә түгел бит инде. 36 яшь. Мин бик каты пешкән кеше мәхәббәт аркасында. Но барыбер теге мәхәббәт сындырмады дип әйтәм. Мин барыбер беләм, мин ышанам.
Мин ярата беләм. Мин яратсам, таулар җимердә итеп ярата беләм. Бөтен дөньямны онытып. Ну, кемгәдер ачу итеп, эшләнеп йөри торган түгел. Алардан өстенрәк булырга кирәк. Бәхетне кирпе үткән дип берәү йөри сүгенеп, күкне балык каплады дип булмый бит инде үлек. Бәхет күрдеме төшемдә, уясым матур җирдә, алма агачның ботагының тишегенең эчендә. Бәхет күрдеме төшемдә, уясым матур җирдә, алма агачның ботагының тишегенең эчендә. Нинди сәбәпләр аркасында син быелгы программаңны мин исән дип атадың? Программаның исемен мин исән дип куйдым. Ну, да яшеренбә торган түгел, гайбәтләр бик күп йөрде, сөйләделәр. Башкортстанда да, Татарстанда да, ябыкканны да сөйләделәр, аерылганны да сөйләделәр, ширләп алдым, аны да сөйләделәр, бүләт итә дип тә сөйләм, монда бик күп булды инде. Баштан ничектер тыңларга маташа идем, хәзер монда уже ишектән чыкты, әле нәрсәләр сөйлиләр. Шуның өчен күп кенә сүзләр йөрде. Илсия туктаган икән, бүтән концертлар белән йөрми икән, биткән икән, да. Все икән шуның белән. Шуның өчен менә бетмәгән әле дидем дә, мин исән дип программа ясадым. 20 яңа җыр язылды 3 ай эчендә, чөнки монда эшләр кызык кына килеп чыкты. Без бит инде 13 ел иҗат иткәннән соң продюсерым белән яшәдек бит инде. Ирем белән яшәдек һәм аерылдык. Аерылдык та, бүтән шушы 13 ел буена иҗат иткән җырларны миңа җырларга ярамый булып чыкты. Мин бер көнне берәйберсез дә калдым. Бөтенләй бер нәрсәсез. Әзрәк инде ел ярым булды, сыңган вакыт булды бик каты. Ну, хәзер үтте, уж теге зарланасы килмәй, минем гадәттә түгел. Безнең бик усал әби үстерде, Зәйнәп әби. Аның әйтә торган сүзе бар, яна куак артыннан дошманнарың синең биткәнеңне көтеп торалар ширатлашып. Җыламма чукынчы канны сыйга айтасың, бер нәрсә сөйләмә кешегә дип. Шуның өчен үтте, битте, все нормаль. Мин зарланмыйм, мин канәгать, барда тәртип, но мин исән. Исән, нормально, торып киләм әкрен генә аякта. Диск чыгардым, яңа җырлар яздырдым, 20 программаны ясадым. Быел бик интернациональный группа килеп чыкты. Монда урыс, татар, керәшен, мишәр, башкорт и Африкадан тагын бер җегет алдым. Конгодан кайткан җегет, Оливер исемле. Татарча җырлый. Минем белән бер җыр җырлый татарча и үзләренең бәләкәй генә кабиләдән чыккан җегет ул. Үзләренең кабиләсендә генә сөйләшә торган телдә яңадан бер җыр җырлый. Без гастрольләргә чыгып китәбез, автобус белән ераграк юлга барасың, тилләр йортыннан качкан кебек билләхи. Беркемне тыңламый, беркемне аңламый. Һәркем үз телендә сөйләшә, галәмәт монда кызык хәлләр. Илсия, менә синең әлеге әңгәмә вакытында да тыңлап утырам, шул тиклем аяк акыллы фикерләр сөйлисең син. ВКонтакте, Инстаграм челтәрләрендә дә берсеннән-берсе матур сүзләр язасың. Үзең турында, үзеңнең күргәннәрең турында китап язарга теләгең булдымы? Хәзер теге Амар Хаямнарны, кемнәрне укыйм да, мен әйтәм, бу сүзләрне минем Зәйнәп әби әле кайчан әйткән иде инде. Просто авылча әйттереп, татарча әйттереп әйткән. Әби турында язарга исәп бар. Үзем турында мин гап-гали хатын кыз нәрсәмне языйм инде. Күргән хәлләрегезне? Юк, матурым, миннән бик күбрәк күргән кешеләр бар. Мин чагыштырып карыйм да. Монда инде сезгә теге аңлатып туры кирәк түгел, кемнеңдер анда бер көнне берничә баласы үлә. Менә минем апайның бер көнне 2 баласы үлде аварияда. Ире үзе исән калдылар. Бер нәрсә булмады. Берсенә 14 яшь, берсенә 10 яшь. Берсе кыз, берсе малай. Менә бу кайгы. Менә бу кайтарып булмаслык кайгы. Кемнеңдер анда янып бетәләр, кемдер тумыштан гарип булып туа. Син беләсең, ул үз аягына басып, бер генә тапкыр булса да урамнан йөреп керү аның гомерлек хыялы. Син кара, минем 2 кулым бар, 2 аягым бар, улым бар, мин исән, мин аяк сәламәт. Мин ишмим, тартмыйм, өем бар, эшем бар, минем яраткан тамашачым бар. Миннән дә бәхетле кеше юк. Нәрсә дип елап ятарга кирәк инде? 3 тәйнек тормышта яшибез.
Просто әзгенә югарыданрак карарга кирәк. Беләсеңме, шундый кызык кына нәрсә бар. Мен бер вакытта да кешегә начарлык теләмим. Җиргә яткырып, өстемнән чыгып киткән кешеләр бар. Юк, елмаеп калам мин, нормаль все. Давай да, сәламәт булыгыз дип. Ну бит миннән һәм бөтенебездән дә югарырак Ходай Тәгалә бар. И карыйм бер атна үтә, ике атна үтә. И әйләнеп кайта. Только меңе белән әйләнеп кайта ул кешегә. Бер вакытта да кешегә начарлык теләргә ярамый. Бер вакытта да кешене рәнҗетергә ярамый. Шушы ук әбинең сүзләре иде. Малакаем, каргыштан куркырга ярамый. Каргыш ул ике яклы була. Кемдер сине там нахакка каргаган икән, менә бу булай булсын, курыкма син. Ходай бабай үзе тигезли ул. Үзенә әйләнеп кайта ул. Кешене рәнҗетүдән курк дия иде әби. Кеше күз яшеннән курк дия. Күз яше бик каты төшә. Ходай Тәгаләкәем, минем аркада ялаган кешеләр булса, мин тезләнеп гафу үтенәм. Бәлки мин сизмичә кемдер рәнҗеткәнмендер. Но менә махсус, менә аларга начар булсын дип андай бер эшли алмыйм мин. Ә мине елаттылар шактый. Бик каты һәм белә торып. Мин тезләнеп, миңа авыр син бит беләсең үзең дөрес түгел икәнне дигән өстенә таптап елаткан кешеләр бар. Налар үзенекен алдылар. Минем аркада түгел. Ярамый, просто менә ниндидер бер күзгә күренмәгән бер баланс бар тормышта. Ходай бабай үзе тигезләп аралып төрлесендә. Хәлемә кермәгез юаты, юанышта барлык юк шуты. Өйрәтмәгез ничек яшәргә, сүндердем күңелдә юк утын. Исия, сезнең белән бер әңгәмәдә шундый сүзләр укырга туры килде. Бер яңагыма китереп суксалар, икенчесенә дә сук дип үзем куям. Аннан соң өйгә кайтып, ванна бүлмәсенә кереп, теш арасына тастымалны кыстырып, акырып рәхәтләнеп елыйм. Елыйм и беләсеңме, күпме гомер үтеп, мин зарланып елаганым булмады кеше алдында бер вакытта да. Минем рәнҗеп, түзмичә елап җибәргәнем бар. Но теге үземне жәлләтер өчен, или анда теге зарланып, менә мин шундый мескен юк. Мин үзем генә елыйм. Үзем генә калып елыйм мин. Әби әйтә, ширләп бетеп үлеп кешеләр янында барганда җир яр буена тәгәрәп китсәң дә, берәрсе каршыңа чүгәләп утырып, әйтәки беттеңме син дип сораса, кызым туп-туры күзләренә карап әйт, слушай, шундый бурный төн үткәрдем, һаман аякта басып торып булмый, әз генә хәл җыеп ятып торам әле, бар юлыңда бул дип әйтте. Авызыңнан каракан акса да сөрттә күзенә карап елмаеп тор кешенең дия иде, зарланма дип. Бик гадел, бик усал әби үстерде безне. Димәк, Зәйнәп әби ул сезгә бик дөрес тәрбия биргән, көчле булырга, сынмаска, сыгылмаска. Шулай бит. Бәлки, но без әби белән үстек. Бик гадел әби белән үстек. 20 яшьлек вакытта әни үлеп китте. Әтием исән сау, Аллага шөкер, ике апам бар минем. Яши бәхетле хатын. Җанын ярып бирергә әзер дусларым бар минем. Мин шаккатам кай бер вакыт. Иң якын кешеләрнең дә күрмәгән изгелекләрне күрсәтә торган кешеләрем бар. Дуслар. Ыштарак Исия әйтергә кирәк, сине тамашачы бик кабул итмәде. Ә хәзер алар сине яратып кабул итәр, алар хәзер бүгенге көндә күбрәк башланган чорга караганда. Ә хәзер дә күбесе кабул итми? Хәзер сезнең тамашачыгыз күбрәк. Юк, бар сүздә юк. Но теге әйтәләр бит, мин бит акча түгел, бөтенесенә дә ашарга дип. Минем өчен куркыныч, әгәр дә берәр көнне берәрсе минем концертымны караганнан соң, концерт булды да үтте дип калса, бу минем өчен куркыныч. Алар инде я мактасыннар, я сүксеннәр. Фикерсез калмасыннар. Битараф калмасыннар. Ул вакытта була, димәк мин нәрсәдер әйтәм. Теге мин аны залдан да әйтәм, әгәр дә сезгә концерт ошамаган булса, сез мен әйтәм, чыгыгыз да сүгегез кешеләргә. Үләм, шуның кадәрле начар концерт куйды дип әйтеп. Тегеләр дә килеп карасыннар, мин әйтәм, ничек шуңа начар концерт куеп була микән дип.
Әйләм әйтәм, заллар тутырып килегез дә сүгегез сез мине, сүгегез дә кайтып китегез, тагын килегез, тагын сүгегез. Шуның өчен иҗат ул. Бөтенесенә дә ярап бетеп булмый. Баштан 30 кешегә дә залларга куеп йөрдек, 50 кешегә, 30 кешегә инде хәл. Әле бит менә Уфаның иң зур залларының берсендә елмаеп отырып торам бит әле. Үземнең тамашачым бар, Аллага шөкер. Беләсеңме, мин бер вакытта да менә кешеләрнең артистларын карыйм, концертларын. Махсус кунаклар чакыралар. Хәзер анда теге берничә артист җыелып, солянкалар, мәсәлән, монда биючеләр, монда фокусниклар кемнәр генә юк. Мин гомер буена шушы 5-6 кеше белән йөрдем. Минем концертымда бию дә юк, фокус та юк, әллә нәрсә дә юк. Менә мин тамашачы. Но йөриләр бит. Мин бәхетле хат. Мин бик канәгатьмен. Мин бик зур рәхмәтлемен, чөнки бүгенге көндә конкуренция бик зур артистлар арасында. Бу кешеләр куып китергән түгел, алар добровольно килгән кешеләр. Менә шушы меңнәгән артистлар арасыннан мине сайлап хөрмәт итеп килгәннәр өчен башымны түбән иеп рәхмәт әйтәм. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Сәламәт булсыннар.